Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте «Вагаз» телевизион ачу конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видео язма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат TRT-Сызыкча-TV.ру сайтында. Әссәләму алейкум вә рәхмәтуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Вагаз телевизион ачу конкурсын дәвам итәбез. Анда 15 яше тулган һәркем катнаша ала. Ә бүген Рияга багышланган вагазны исламны кабул итүнең 1000 еллыгы исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсе шәкерте Кәрим Хәсәнов сөйли. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһка шөкер, без мөселман һәм без изге гамәлләрне, изгелекләрне, гыйбадәтләрне кылырга тырышабыз һәм шушы гыйбадәтләрнең әҗер-савапларын җыярга тырышабыз. Ләкин бүгенге вагызда шушы изгелекләрне һәм әҗер-савапларны бетерә торган бер гамәл турында әйтеп китәсем килә. Күз алдыбызга китерик, кеше гомер буе изгелекләрне кыла, гыйбадәтләрне кыла, ләкин Аллаһ каршында булганда ул бер әҗер-савапсыз кала. Нәрсәдән дигәндә, ул риядан. Рия ул ра'a, яра дигән сүзләреннән алынган һәм ул нәрсәдә булса эшләгәнне кешегә танытырлык итеп эшләү. Һәм рияның ике төре була. Беренчесе ул изгелектә, гыйбадәттә булган рия. Һәм галимнәрбез фикеренчә ул харам. Икенче төр рия ул дөньяви гамәлләрдә булган рия. Мәсәлән, кеше берәр эшкә керәсе килә, һәм ул үзенең холык нәмәсен тутыра башлый. Яза мин инглиз телен, гарәп телен, татар телен беләм дип, һәм үзенең эшен күрсәтә. Бу төр рия галимнәрбез фикеренчә мубах, рөхсәт ителгән. Ләкин әгәр дә ул чыннан да дөресендә инглиз телен, гарәп телен белми икән, ул ялган һәм ул рөхсәт ителми. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: Кыямәт көнендә Аллаһы субханаһу ва тааля шушы рия кылучы кешеләргә әйтер: дөньяда булганда кем өчен үзегезнең изгелекләрегезне, гыйбадәтләрегезне кылдыгыз, шулардан барыгыз да әҗер-савапларыгызны сорагыз. Бирерләр микән? Әлбәттә, аларга беркем дә әҗер-савапларын бирә алмас. Һәм Аллаһ сакласын, кеше шушы изгелексез һәм әҗер-савапсыз калыр. Ләкин нәрсәдән соң кеше изгелекләр, гыйбадәтләр кылганда рия белән кыла? Чөнки кеше оныта Аллаһ субханаһу ва тааляның юмарт булуы турында. Аллаһ субханаһу ва тааля кешеләр өчен әҗер-савапларын әзерләгәнен турында оныта. Һәм ул шушы әҗер-савапларны кешенең мактавына алыштыра. Һәм шулай ук Гали ибн Абу Талиб хәзрәтләре безгә шушы рия кылучыларның галәмәтләрен өйрәтеп калдыра. Ләкин хөрмәтле җәмәгать, шушы галәмәтләрне без үзебездә эзләп бетерергә тиешбез. Беренчесе ул кеше үзе генә калганда изгелекне, гыйбадәтне кылырга ялкаулана. Икенчесенә килгәндә, әгәр дә ул кеше арасында булганда, ул активлана, гыйбадәткә чакыра башлый. Өченчесе, әгәр дә кешеләр аны берәр изгелеге өчен мактый башласалар, ул шушы изгелекне, гыйбадәтне тагын да күбрәк эшли башлый. Һәм дүртенчесе, әгәр дә кешеләр аны берәр изгелеге, гыйбадәте өчен ачулана башласалар, ул шушы изгелекне калдыра. Һәм нәтиҗәгә килгәндә, хөрмәтле җәмәгать, без үзебезнең изгелекләрне, әҗер-савапларны бетерә торган бер гамәл турында бүген белдек, һәм ул рия. Һәм шулай ук рия кылучыларның галәмәтләрен дә өйрәндек. Ләкин ничек соң үзебезнең йөрәкләребезне шушы зур һәм кеше ширктән сакларга дигәндә, Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям шушындый бер дуга өйрәтте. Аллаһумма инни аъуду бика мин ан ушрика бика шай'a ва ана а'лам ва астагфирука лима ла а'лам иннака анта алламул гуюб. Я Раббым Аллам, мин синең ярдәмеңә мохтаҗмын үземнең белеп һәм белмичә кылган ширк гамәленнән. Чөнки син бар да яшерен әйберне белүчедер.
Әйе, үзебезнең йөрәгебезне шушы зур һәм кеше ширекләрдән саклар өчен иң беренчесе Аллаһ Субханаһу ва Таалагә мөрәҗәгать итәргә кирәк, дуа кылырга кирәк. Икенчесе, Аллаһ Субханаһу ва Таала безнең йөрәкләребездә булган ниятләрне күрүен һәм белүен истә тотарга кирәк. Өченчесе, ул риядан куркып изгелекне, гыйбадәтне калдырырга ярамый. Чөнки шайтанның максаты безнең шушы изгелекләребезне, гыйбадәтләребезне калдыру. Һәм шуңа күрә без үзебезнең ниятләрне үзгәртеп, изге рәвештә хәерлесе белән гыйбадәтләрне калдырмау һәм изге гамәлләрне кылу. Һәм дүртенчесенә килгәндә, хөрмәтле җәмәгать, үзебез генә ялгыз калганда үзебезнең гыйбадәтләребезне, изгелекләребезне тагын да камил рәвештә, тагын да сыйфатлырак кылу һәм күбрәк тә яшерен изгелекләрне, гамәлләрне кылу. Субханакаллаһумма ва бихамдик, ва ашһаду ан ла илаһа илля ант, ва астагфирука ва атубу илейх. Җомга көнебез мөбарәк булсын. Барыгызга да саулык, сәламәтлек теләп, бүгенгә сау булашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.